Hayırlı kün muhterem televizor караучылар. Атнаның иң кадерле көнендә эфирдә сезнең белән кабат мин Миңназым Сәфәров булырмын. Адәм баласын хыял яшәтә. Берәүләр шул хыялларына туп-туры юлдан барса, икенчеләр аңа урау, яраграк юл үтеп ирешә. Әмма хыяллары тормышка ашмаган кешеләр дә бар. Бүгенге кунакыбыз да күңелендәге хыялын тормышка ашыра алмаган. Рәдиф Нәҗип улы Сәгъдиев, тәхәллүсе Рәдиф Сәгъди. 1957 елның 17 июлендә Казан шәһәрендә туа. Балачак еллары әнисенең туган авылы Кама-Тамагы районының Балчыклы авылында үтә. Урта мәктәпне Казанда тәмамлаганнан соң Казан театр училищесына укырга керә. Шул елларда шаян шигырьләр, поэмалар иҗат итә башлый. 1981 елда театр артисты дигән диплом ала һәм Әлмәт театрына эшкә китә. 2 елдан соң ул Казанга кайтып төзелештә эшли. 1984 елда Тинчурин театрына актер булып урнаша. 1985 елдан алып 1992 елларга кадәр Рәдиф Сәгъди Казан дәүләт университетының татар филологиясе факультетында белем ала. Драма әсәрләре авторы буларак таныну ала. Шул ук вакытта повесть һәм роман жанрларында да иҗат итә. Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Фатих Хөсни, Дамир Сиражиев, Гаяз Исхакый, Туфан Миңнуллин исемендәге премияләр лауреаты. Hayırlı kün Рәдиф әфәнде. Нинди хыялны тормышка ашыра алмадыгыз? Менә укучылар хәзер аптырап куйдылар инде. Нинди хыялы танылган язучы, танылган драматург һәм нинди хыял тормышка ашмады икән тагын бу кешенең дип. Хәзерге көндә ул хыялны тормышка ашмауына үкенмим дә. Чөнки ул хәрби эш белән бәйләнгән. Башлангычта укыганда милиционер булам дип хыялландым, үстеришкәч хәрби булырга. Монда Казанда 113-нче мәктәпне бетергәндә миңа класс җитәкчесе нисәбәләр начар характеристика бирде. Һәм миннән тутып баргач вакыт кәмәткә хәрби училище. Моның белән ала алмыйбыз без инде. Ләкин минем ички дөньям бөтенләй башка. Мине класс җитәкчесе бер качан аңламады. Мине аңлыйдыр мәктәп директоры гына. Еникиева Рәшидә Мәрдәнов, яна һаман рәхмәтле. Ул минем сәхнәдә гармун тотып уйнап җырлаганны читтән карап торады, җылмаеп, шатланып. Ул минем өчен рингка чыгып сугышып результатларга ирешсәм, аның өчен шатланадыр. Язган шигырьләрем өчен куанадыр. Ул мине аңлыйдыр ички дөньямны. Менә шулай итеп мин хәрбилеккә кереп китә алмадым. Әле мин армиядә хезмәт иткәндә дә капитан Сабиров бар иде, татар бик яратадыр мине. Ул мине хәрби училищега кергәч җавап бирде дә, ул отпускка киткәч, андагы бер майор исемен оныттым инде. Документларны җибәрмәгән Казанның танык училищесына. Ләкин мин бүгенге көндә бик шат хәрби булып китмәгәнмен. Язмыш бар үзенең эшләгән име? Әйе, шуң хәтле без патриотик яктан шуң хәтле эшкәртелгән булганбыз. Мин барып Муса Җәлилләр батырлыгын кулларга әзер идеме? Әзер. Әзерләп миңа хәйр дә әйтәсең күкрәң белән бүген дә каплый аласың. Кулкың белән шундый диеме? Әйе. Демәк, барыбер дә әтияни укытучылар балада аның күңел төбендә нәрсә ятканын ныграк аңлыйлар дип аларга кирәк инде. Шулай бит. Чөнки әле теге дөньяга карашы бик формалашмаган яшь кешенең нәрсә кем булырга икәнлеге һәр вакытта да билгеле түгел бит инде. Менә хәзер дә шулай. Бу яктан бер сорау туа. Менә хәзер булмаса элегрәк үзегезнең балаларыгызга һөнәр сайлаганда басым ясау булдымы? Менә бу якка китсәң әйбәтрәк булыр иде, теге якка китсәң әйбәтрәк булыр иде дип. Ялганнан мин булды. Малай әтим инде театр училищесына керәм, актер булам. Мәдәм, кирәкми улым. Ират эше түгел дигез индеме? Юк, алай димәдем, кирәкми улым дидем. Менә шул мәдәм анда синнән башка да җиткән халык. Шулай итеп ул анда бармады инде, ул бетерде. Менеджерлар ниләр әзерли торган институтны читтән торып. Һәр менә шул өлкәдә эшләп йөри. Олы кызым минем сукмактан китте дип әйтергә була, Резидә. Ул Пет институтны бетерде. Мин университетны бетерсәм, актерлыктан соң. Ул Петны бетерде, шул филология, татар әдәбиятын. Бездән китте дип әйтергә була инде. Әйе, ансы китте. Кече кыз инде ул укыды. Кануннар суд буенча укыды. Ул техникумны бетерде. Һәр балалар тәрбияли югары белем алса әйбәт булар янсыда. Менә үзегездә әйттегез аны спорт белән дә шөгыльләнгәнсез, баянда да уйнагансыз. Бу шәһәр баласының әтиәниләренең шәһәр баласын төрле
кружокларга дип әйтәбез инде, төрле ниләргә бирергә тырышуның нәтиҗәсе булдым. Әллә үзеңдә сәләт бар име шундый? Баянга да, спортка да бер төрле. Әти әни юк. Мен авылда үстем бит. Казанда тусам да, әби белән бабайда. Әти белән әни аерышкач, әти аркасында аерыша, әни бик горур була, ташлап китә. Әни тота аны. Шуннан кичерми. Әти гомере буе әнине яратты. Шуннан мен авылда үстем бит. Авылда үскәндә спорт көн сайын спорт. Я чаңгыда, я велосипедта күрше авылга иске Хазилгә укырга йөрибез. 6 чакрым чаңгы белән кичкене. Таулар. Теләсәң, теләмәсәң дә Спортчыга әйләнәсең, спортчыга. Коры көннәрне велосипед белән, Аллага шөкер. Ул зур чыдамлыклар бирде. Казанга килдем, урысча белмим. Татар мәктәбенә бирсәләр дә, урысча белмәгәч, үзләренчә нитәләр инде бераз рәнҗитәләр. Бабай татар инде инде. Үзләре татар балалары. Бу 6нчы класста булса, миңа бабай кичне чагында әйтәдер, улым, яхшы укысаң, яхшы итеп гармонда уйнарга өйрәнсәң, иң матур кызлар сине яратачак дип. Ул күпмедер дәрәҗәдә хаклы. Шулай, гармончы бит ул штучный товар кем әйтүче. Миң барлык әйткәннәрен үтәде. Баян димәктән, белүемчә, укырга кергәндә, театр училищесына укырга кергәндә, ул баян сезгә ярдәм иткән икән. Әлбәттә. Шул турыда сөйләп китсәгез. Без укырга кергәнче безнең бай әйтеп киткән Рәшид апа Мардановның тырышлыгы белән балалар театры ачылды, студия. Ул бик көчле студияга әйләнде. Ул шак катмалганда без профессионал дәрәҗәдә уйнар инде. Без кирдек, килдек театр училищесына тәҗрибә белән. Мин инде хәрбилеккә алмагач, бер генә юл калды театр. Бөтен кеше шунда салырга, әйме? Әйе, кеше юк, мен әлдә кис китми артист тормышына. Романтикасы көчле аның. Шуннан соң театр училищесына килдек без 5 кеше, һәм шул 5 классташның берсе генә төшеп калды, Фәүзия. Бик кызганы, бик тырыш кызыбыз төшеп калды конкурстан. Дүртебезне Марсель Сәлимҗанов шунда калды. Чөнки ахыры безнең Базы булган. Базы талант булган. Ул синең театрга җөргәнне белсәле алмый ул. Ә монда безнең дүртебезне алды да конкурс башлана. Кылтырыйсың инде. Әйттәгечә. Ботлар кылтырый, муеннар, нәрсә булыр? Өйрәнгән шигырьне сөйли башлыйсың, Марсель абый, бер куплет сөйләшә, җитте, хикәяне башлыйсың, җитте, ә син уйлыйсың, иштән бөтенләй башкача. Ахыры шамадым мин моңа дип. Аңа шул җиткән инде. Аңа шул җиткән, әз генә тыңлый, аңлый кем икәнеңне. Шуннан соң әйтә, тагын нәрсә эшли беләсең, бии беләсеңме? Беләм. Биеп күрсәтәм. Нинди татар җегете бии белә? 99% бии белә инде, мин белгәннәре. Шуннан соң җырлый беләсеңме? Мин инде хәер бераз хәйләгә керештем, баян булса гына дим. Мәйдан булмаса гына ярар, куркам, җырлап чыгалырмы? Каушыйм. Шуннан соң завхозны таптырып, тәнәфис ясап, завхоз анда складны ачып, баян китергәнче бер 15-20 минут узды. Тәнәфистән керделәр. Мин шунда җырладым инде. Көк кышкыра сирәк кенә дип, менә шушы җырны җырладым. Үзең уйнап. Үзем уйнап, әйе. Әйдәгез шул мине кабатлыйбыз хәзер. Әйдәгез. Көк кышкыра сирәк кенә, сагынуын сөйләп кенә. Килсәң иде иркәм каршыма, күлемсерәп кенә. Эзләдем бәгърем сине, еллар буе сагынып, туймасак мәңге туймас. Күзләрем сине күреп. Һәм мондый имтихан биргән кешене алмыйча кала алмаган инде әлбәттә. Шуннан соң минем классташым Шамил Миннуллин, ни кызганыч, мәрхүм инде ул искитмәле талантлы, безнең арада иң көчле талантлы кеше булгандыр. Ул телевишка малай, бер мәктәптә, бер класста укыдык. Ул җигереп керде дә миңа сине алдылар ди. Мәйтәм каян беләсең, әле беренче генә конкурс. Анда Марсель Сәлимҗанов әйтте, бу малайда нәрсәдер бар дип, шулай. Шулай иттегез инде. Шуннан соң Әлмәт театры, шуннан соң төзелеш һәм 21 ел Тинчурин театрында эшләү. Күчмә дигән кушаматта шуннан калган дип сөйлиләр дөрес булса име? Ул вакытта бит Тинчурин театры күчмә дип аталган име? Һәм сезнең Олимп танылуының Олимп өлеше сыңган беләзек.
Әлбәттә. Сыңган беләзек. Әлбәттә. Аны карамаган кеше калмагандыр, анда җаламаган кеше калмагандыр. Ул бөтенләй чөнки без күнекмәгән фикер иткәрелә. Тамашачыларыбыз аны хәтерләп Бигрәк тә ул торганнардыр. заман өчен. Ул заман өчен, әлбәттә. Хәзер инде төрле фикерләрне ишеттек, ләкин ул заманда әле андай фикергә урын юк иде. Юк иде. Каян килде шундый фикер сезнең башыгызга? Мин әле баягы әйтеп киткәнемчә авылда әби белән бабайда үстем, абый белән җиңгидә. Мин анда аларның үз балалары кебек, мин анда җил җангыр тимәде. Ләкин әбинең бик кыю, көчле минем абыем булган Мифтахетдин. Улы сугышка китә һәм кайтмый. Ул 16 яшеннән атлар өйрәткән, колхоз председательләрен җөрткән ул ат белән. Мен аның фронтта бергә киткән дуслары, яшьтәшләре сөйлиләр, исән кайтканнар. Син абыеңны белмисең. Син абыең янында беркем түгел. Абыең ут кебек дип. Шулай сөйлиләр абый турында. Ул клубка чыкмаса, яшьләр тарала торган булган. Менә шундый абыем кайтмаган. Ул башы. Ни кызган. Ни әйдәмән яшьләрнең. Менә шунда әби инде вакытта әле телевизорлар бик сирәк кешеләрдә булгандыр, булса радио бары бик яхшы. Әби инде татар концертын куя да, моңлы җыр булдымы, абыйны сагынып җылый. Аның җылаулары миңа күңелгә тия, мишеп китәдер идем. Аннан соң инде шул аңа ярып мин дә җылыйдыр идем, кайсы вакытта абыйны сагынып. Абыйны кайтыр дип китте, абый кайтмады. Һәм шуннан соң менә әбинең шушы хәсрәтләре күңелгә сеңеп барып, менә сыңган беләзек дигән пьесага нигез салынды. Баш миендә салынды җыллар буе, мин аны яздым. Тормыштан алынган дигән сүз инде бу. Әлбәттә, әдәби әсәргә әйләндергән, ләкин тормышта алынган менә әби, анда әбинең исеме дә Фәгыйлә, көтә, ирен, һәм анда абыйны көтте ул. Соңгы көннәренә хәтле. Абый кайтмады. Ул театрда эшләгәндә артистларның һәр кайсына рольне күреп яздыгызмы? Әллә башта спектакль булып, оешып, әсәр оешып, аннан соң рольләргә бүлендеме ул вакытта? Юк, әсәр язылды артистларга атап. Ләкин әсәрне данлыклы безнең Ислами апа Мәхмүтова куйды. Ул анда кайбер мин теләгән артистларны алмыйча үзенчә эшләде, ләкин теге артистлар уйнаса да, уйнаганнары да берсеннән берсе ким түгел, анда итеп әйтәм. Һәм ул спектакль белән без элеккеге бөтен Советлар Союзы территориясын әйләнеп чыктык. Бигрәк тә театрга афәт килеп пожар булгач, эшли алмыйдыр театр. Шушы сыңган беләзекне тиеп җибәрәләрдәге бөтен дөньяны әйләнеп кайтадыр. Бөтен кеше җылатып кайтадыр. Бөтен кешене наура дигәндә. Анда татарлар сагынып каршы алалар. Анда иң якын кунакларын кунак иткән кебек. Кунак итәләр. Татар бит ул бер уйласаң бик кунакчыл халык. Менә шул театр юлы. Сезгә проза әсәрләрендә дә хәтерлиләр укучылар, әлдән-әле күреп торалар, журнал укучылар, китап укучылар. Бүген халык укымый дигән сүз әлбәттә ул хәзер актуаль түгел. Бүген укый халык, ләкин нәрсә укый? Халык күбрәк гаджеттан гайбәт укый, вакытия гәҗитләрдә уйлап чыгарылган вакыйгаларны укый. Менә булай итеп барса безнең җәмгыять җитди фикерле әсәрләр укырга әзерлекле булыр идеме? Дип уйлыйсызмы? Ничек карыйсыз моңа? Бу перспективасына. Монда һәр бер генә юл кала. Алдагы буынны өйрәтергә, затлы әсәрләр карарга. Без бит һәр шүпшәр сөйләп, киндектән түбән әйберләр укып сәхнәдән. Ул бит җиңеләеп битеп барабыз инде. Тышкыш начар әйберләр. Беләсеңме? Зур артистлар чыга да киндектән түбән әйберләр сөйли, ул мискин сыер савучылардан күпме көлделәр инде. Ул иң авыр профессияларның берсе. Чит илдә мәсәлән, менә алайга әле мин һәрдә күңелем гәрләнә шуңа. Ковбойлар, көтүчеләр, ничек зурлыйлар алар. Бездә көтүчеләр инде мыскыл ителә. Алар да бит шул ковбойлар. Менә бу әйберләрне күтәрергә кирәк. Бармы безнең берәр җирдә көтүчегә һәйкәл? Юк. Бәлкем шуннан да менә мондай теге сан сыйфатка әйләндереп булырга кирәк. Сыйфатка әйләндерү мөһим. Әгәр дә киләчәктә яхшы тормыш төзебез дисәк, без аңа 1000 ел буе хыялланабыз. Иншалланабыз юк, менә шушы бер җирдән икенче җиргә сикерү, төзеп җимерү бер туктаусыз бара бит, туктамый. Ни кызганыч.
Ләкин күңелдә калырга тиеш инде ул. Барыбер сан сыйфатка әйләнсен иде дигән име. Һәм Әлбәттә. монда язучылар әлбәттә бу турыда сөйләшү аерым булыр иде әле. Мәсәлән, язучылар союзы ничек итеп бүгенге көндә халыкка якынайырга тырыша, ничек итеп китапка якынайтырга тырыша. Бу аерым бер тема. Алла бирсә, бу турында аерым бер сөйләшәбез. Ләкин сөйләшүебез агырына якынлашып килә. Без мәҗбүрбез Марсель Пруст сорауларына күчәргә. Яхшы. Сезнең үзегезнең төп сыйфатыгыз? Ярдәмчеллек. Каза шигадәт бүген чакыралар икән иптәшләр, атка атланып чыгып китәм. Иратлардагы сез югары бәя итегән сыйфатлар. Әйткән сүзен үти торган сыйфат. Хатын-кызларда? Хатын-кызларда уңганлык, булганлык. Яраткан шөгылегез? Яраткан шөгылем. Дөресен әйткәндә инде язу. Эшемдә, шөгылемдә шул инде. Бакчада бераз Әйе. казыну. Сезнең өчен иң зур бәхет нәрсә ул дөньяда? Якыннарым, туганнарым, дусларым, мин хөрмәт иткән кешеләрем исән булсын ие. Ләкин алар бер тукталыш Амин. китеп баралар. Ни кызганыч. Аксакалларым китте. Рәис Даутовлар, Изван Хәмитләр һәм башкалар, Празат Исәнбәтләр, Гали Хусейновлар, Марсель абыйлар берсе дә юк бит инде. Ул шыр бетте. Ул шыр кешеләре. Нинди илдә яшәргә теләрегез? Үземнең Татарстанда, ләкин аерым Татарстанымда үзе ашата, эшләгәнен үзе Үзе ашата, кайгырта. үзен кайгырта торган безнең халык тырыш халык. Тормышта иң сөймәгән нәрсәгез? Ялган, икейөзлелек. Тарихта яратмаган шәхесләрегез бармы? Алар күп. Риторик сорау име? Аксак Тимер белән Башлана? Токтамыш хан да җанысымы аның аркасында бит шул таркалуга килә. Әйе. Шулай ук, но Аңлашыла инде. Мамай Мирзаның улы, оныгының Иван Грозный да Шулар рәтендә име? шулар әтендә җимерә бит менә дигән илне. Тормыш девизыгыз? Яшәргә дә кайгыларны онытып. Амин, шулай булсын. Исән сау яшәп, сөендереп, укучыларны сөендереп яшәргә насыйп булсын. Яза сәрләрне язып бетерә кирәк. Хыялый булып та әллә ни зур эш майтара алмаска мөмкин кеше дигәнең. Тотынган һәр эшебезне сокланырлык итеп башкарырга ясай дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешик.